Хәзер әлеге һәм башка яңалыклар турында тулырак сөйләрбез. Татарстан Республикасында яшь гаиләләрне торак белән тәэмин итү программасы уңышлы гына эшләп килә. Саба муниципаль районы хакимияте бинасында әлеге программа кысаларында 2024 елда торак алу өчен сертификатлар тапшырылды. Район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов кулыннан 10 гаилә көнкүреш шартларын яхшыртырга юллама алды. Тулырак алдагы хәбәрдә. Татарстан Республикасында яшь гаиләләрне торак белән тәэмин итү программасында катнашучылар Башкарма комитет бинасының залында үткән тантанага балалар белән бергәләп килделәр. Быелгы дәүләт ярдәме аеруча күп гаиләне кылычлавы белән игътибарга лаек. Узган ел шушы программага кирип торак шартларын яхшыртырга 8 гаилә мөмкинлек алса, быел андый гаиләләр саны 1 дистә. Нормативлар буенча гаиләнең бер әгъзасына 18 квадрат метр туры килә. Быел 1 квадрат метр торакның бәясе 93457 сумны тәшкил иткән. Сертификатка ия булган Сафиннар гаиләсе байлар сабасында гомер кичерә. Уллары Йосыф гимназияның 4-нче сыйныфында, кызлары Хадиджа 1-нче сыйныфта белем алалар. Сәлмәнгә исә 6 ай. Әлегә алар Фәннурның әнисе белән бергә күп фатирлы йортта яши. Без иптәшем Фәннур белән 3 бала тәрбияләп үстерәбез. Бүгенге көндә безгә менә йортыбызны төзекләндереп бетерергә сертификат тапшырылды. Һәм менә безнең планнарыбыз зурдан, Алла бирсә, өебезне эшләп бетереп, чыгарга дип торабыз. Һәм бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. 3 ул тәрбияләүче Салиховлар гаиләсе әле сертификатны нинди максатларда кулланасын ачыкламаган. Без Салиховлар гаиләсе, исемем Алине, тормыш иптәшем Артур, улларыбыз Рияз, Радель һәм Рамзан. Без Сабада яшибез. Шушлай 3 ул тәрбиялибез. Һәм безгә шушындый сертификат бирделәр бүген, Аллага шөкер. Без инде бу сертификатны көтеп алдык, чыннан тагын. Без 1 ел элек тапшырган идек документларны. Менә шушы 3 балалы булу сәбәбе белән без инде тиз арада ала алдык бу сертификатны. Без бу сертификатны киләчәктә төзергә кулланырбызмы яки йорт сатып алырбызмы, әлегә билгеле түгел. Ләкин үзебезгә ошаган вариантны табырбыз дип өметләнәм. Үзебезнең рәхмәтебезне җиткерәсебез килә район хакимиятенә һәм хөкүмәтебезгә, безгә шушындый мөмкинчелек биргәннәр өчен бик зур рәхмәт аларга. Район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов яшь гаиләләрне тәбрикләп, тиз арада Ак Барс банкта счет ачу кирәклеге хакында искәртте. 5 кешегә 90, 4 кешегә 72, 3 кешегә 54, шуннан да ким булырга тиеш түгел. 8 булырга мөмкин, ким булмас. Чөнки безнең шартларыбыз яхшырырга тиеш. Программадан файдаланып, торак шартларын яхшырткач, гаиләләр тагында ишәер дигән өметтә калабыз.